Алдагы котлау сәламебез Пенза өлкәсендә урнашкан матур Мазарлы авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен әлегә авылда гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Тюгмаева Әлфия Гаяз кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, яраткан тормыш иптәше Али, улы Рафик килене Гөлсем, кызы Галия кияве Руслан, оныклары Линар, Булат, Айрат, Лианочка, кодагылары Венера һәм Харирә, кодасы Фәрид җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1962 елның 24 июлендә якты дөньяга аваз сала. Язмыш сылтабы буенча 38 ел элек без аның белән матур гаиләбезне кырып җибәрдек. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике татлы балабызны якты дөньяга тудырып, чын кешеләр итеп тәрбияләп үстердек. Бүгенге көндә инде алар да буй үсеп, олыгаеп, үз гаиләләре белән Тольятти шәһәрендә яшәп киләләр. Безне бәхетле итеп, татлы оныкларыбызны бүләк иттеләр. Төрлесе булгандыр тормышта. Сер түгел, бәлки мине идеальный ир-ат дип санап та булмыйдыр. Ләкин ниләр генә булмаса да, мин сине беренче көн сыман һаман шундый ук көчле яратам һәм хөрмәт итәм. Тормышта сиңа борчулар китереп, ялгыш кына үпкәләткән булсам, гафу ит. Яратырга килдек без бу җиргә. Шуңа шашып сине яратам. Бүген күңелемдәге шатлыгымны бар җиһанга җаным таратам. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора. Җылы килешләрең, зирәк сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Гомере буе бар җанын, тәнен, хәлен, сөюен, вакытын безнең өчен кызганмый яшәгән фәрештәбезгә 60 яшь тулды. Ышанып та җитә алмыйбыз. Бәйрәмең көнендә сиңа җилдә яннарыңа барып назлап аласыбыз килә. Син безнең аеруча яратуыбызны белеп, сизеп яши торгансыңдыр. Кадерле без, бер елмаеп алып, безнең җаныбызны тынычлата аласың. Әгәр күңелебездә моңзар булса, киңәшеңне биреп юатасың, туры юл күрсәтеп алга атларга көч бирәсең. Оныкларың өчен үрнәк булып, кызганмыйча әби назы бирәсең. Сиңа килгәнеңне алар зарыгып көтеп алалар. Юбилеең белән котлап кояштай озын гомер телибез. Һаман да безнең өчен янып яшәвең өчен рәхмәт җаныбыз, ләкин әзрәк үзең өчен дә яшәр вакыт калдыр. Гомерләрнең кадерләрен белеп яшәсәң иде. Әниебезне туган көне белән котларга вакыт килде. Ул безнеке бриллиант сыман, эче тышы ялтырый. Балалары өчен һаман җанын биреп калтырый. Кызы белән сөйгән улын үстереп кеше итте. Сизмәде дә, мәшәкатьтә гомер көзләре җитте. Карыйбыз да, ышанмыйбыз. Бик яшь син күренәсең. Оныкларыңны күргәч син бигрәкләр сөенәсең. Котлыйбыз туган көн белән, изге теләк телибез. Әле ярый бу дөньяда әниебез бар дибез. Кадерле Әлфия Гаязовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны да бүләк итеп кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Йөрәгеңә күпме насыйган, син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телим сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телим сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Мин бурычлы сиңа гомер буе, күрсәтергә хөрмәт кадерне. Син бит миңа әнкәй бу тормышта, якты кояш кебек кадерле. Нурлар чәчеп
yaşa bu dünyada, kütmegende kilsin şatlıklar. Dilim siňe enkey ýakty günler, bäxtli hem tynyş gartlyklar. Bulsun kılgan dualarım, sikelteli tırmış yılında. Siňa bulgan barlyk hislerimde, rahmetinde şuşy jyrymda. Nurlar çeşip yaşa bu dünyada, kütmegende kilsin şatlyklar. Dilim siňe enkey ýakty günler, bäxtli hem tynyş gartlyklar. Nurlar çeşip yaşa bu dünyada, kütmegende kilsin şatlıklar. Dilim siňe enkey ýakty günler, bäxtli hem tynyş gartlyklar. Dilim siňe enkey ýakty günler, bäxtli hem tynyş gartlyklar.